Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 19 февраль дүшәмбе. Студиядә сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән тамашачыларыбызга күтәренке кәеф теләп калабыз. Барлык эшләрегездә дә уңыш юлдаш булсын иде. Бүгенге көнгә кирип калган кайбер тарихи вакыйгаларга күз салып китик. 1878 елның 19 февралендә Томас Эдисон механик яздыру һәм тавышны яңадан чыгару өчен приборга патент ала. Ул аны фонограф дип атый. Әлеге ачыш аудио язма ачыры башлангычы була. Фонограф шундук Эдисонны бөтен дөньяга таныта. Тавышны күп тапкыр кабатлау мөмкинлеге өчен мөгъҗиза булып тоела. Шуңа күрә кайберәүләр Эдисонны тылсымчы дип атый. 1855 елның 19 феврале синоптик картаның туган көне дип санала. Ул шартлы билгеләр белән күп кенә метеостанцияләрне күзәтү нәтиҗәләре кертелгән географик карта. Мондый карта хәзерге вакытта һава торышы турында күрсәтмәләр бирә. Бүген 19 февральдә Россиядә кошлар тормышын өйрәнүче кешеләрнең һөнәри бәйрәме орнитолог көне билгеләп үтелә. Бу бәйрәм үз тарихын 1980 елдан СССРның Фәннәр академиясе каршындагы Бөтенсоюз орнитология җәмгыяте төзелгәч башлана. Хәзерге вакытта орнитологлар тыйлыкларда, аэропортларда, биостанцияләр, фәнни лабораторияләрдә, институтларда, ветеринария клиникаларында эшли. Белгечләр кошларның популяцияләрен контрольдә тота, аларның санын исәпкә ала, кошларны уяларга җәлеп итү буенча биотехник чаралар оештыра, экологик белемне арттыру белән шөгыльләнә. Февраль безгә Татарстанның иң абруйлы һәм әһәмиятле язучыларының берсе, остаз һәм үрнәк шәхес Шәриф Камал улы Байгелдиевны бүләк иткән ай. Без аны Шәриф Камал буларак беләбез. Вафатыннан соң Казанда татар язучыларына багышлап ачылган иң беренче әдәби музей фатирында язучының 140 еллыгына багышланган күргәзмә бара. Тулырак бу турыда без татар китабы йорты җитәкчесе Айдар Шәйхин белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Айдар әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез. Шулай итеп, матурына күргәзмә эшләп килә бүгенге көндә, ачылып китте ул күптән түгел генә, һәм Шәриф Камалның 140 мизгеле дип атала, ләкин бу шул кадәр кызыклы, үзенчәлекле күргәзмә. Тамашачыларга да сөйләп китсәгез иде. Әйе, шуннан да менә без инде Шәриф Камал музее буларак, Татарстан Республикасы Милли музейның филиалы буларак 50 елдан бирле эшләп киләбез, һәм инде шушы шактый озак вакыт дәвамында Шәриф Камал турында бик бай материал тупланган бездә. Һәм 140 мизгел ул шуннан да Шәриф Камал турында бөтен музей буйлап бара торган күргәзмә. Ул бер-ике витрин белән шикләнмәгән. Музейга кергәч тә, бинага кергәч тә безне Шәриф Камал белән бәйле төрле кызыклы артефактлар, ядкәрләр каршы ала, һәм бөтен музей буйлап барганда син шул 140 мизгелне туплый барасың. Һәрбер кеше үзенә сайлап алырга мөмкинчелек ала инде биредә, шулай бит? Әйе, әлбәттә, кемгәдер аның көндәлекләре кызык булырга мөмкин, кемгәдер әлбәттә Шәриф Камал яшәгән фатир, андагы җиһазлар, андагы матур күренешләр кызыклырак булырга мөмкин. Без экскурсияларда менә бу кызыклы вакыйгаларны, тарихларны, Шәриф Камал язмышының иҗатыннан булган кызыклы детальләрне бәйнә-бәйнә аңлатабыз. Әйе. Бүгенге көндә минем белүемчә, сез аның нәсел дәвамчылары белән дә гел элемтәдә торасыз икән. Әле менә күптән түгел генә алар сезгә бүләкләр ясаганнар. Әйе, Аллаһка шөкер, менә күргәзмә ачылган көнне язучының кызы Зәйнәп Шәриф кызының оныгы Айрат Валерий улы язучының бездә булмаган әле шактый гына китапларын бүләк итте. Бу бик зур табыш безнең өчен, бик зур бүләк. Һәм менә бу бүләкнең инде бер нәтиҗәсе дә булды. 16 февральдә Айрат Валерьевич бүләк иткән китаплар арасыннан Козгыннар ясында исемле пьесаны сөйләп алып, без шуның читкасын үткәрдек. Һәм инде әлбәттә без туганнар белән элемтәне өзмибез. Алар музейның башында да алар торган үз заманында 50 елларда, һәм инде ядкәрләрен дә тапшыручылар алар, димәк, мирасын саклау эшендә без бергәләп эштәбез. Менә Шәриф Камал дигәндә, алдан да әйтеп киттем, ул чыннан да гаять зур абруйга ия булган шәхес булган. Аны бүгенге көнгә кадәр шулай дип искә алалар, шул турыда без укыйбыз. Менә кайсы сыйфатлар өчен без аны аеруча хөрмәт итәбез икән?
Бу турда күп сүзләргә була. Шәриф Камал миңа калса үзенең ихласлыгы һәм намусына тугрылыгы белән башкаларны җәлеп иткәндер. Ул тыйнак кеше һәм ул беркем белән дә кирәкмәгән сүз сөйләшмәй, конфликтка керми. Менә ул бик күп төрле фикергә ия булган кешеләр белән дуслык мөнәсәбәтләрен саклый алган. Чөнки тарихка карасак, Шәриф Камал ул пролетар язучы да, шул вакытта ул миллионер Рәмиевләр белән бергә эшләгән шәхес тә, аның дуслары да төрле һәм ул менә ничектер йөзенең аклыгын саклый алган сирәк шәхесләрнең берсе. Һәм әлбәттә укытучы остаз буларак ул бик тә игътибарлы остаз булган. Иҗат мәсьәләсендә дә кайчандыр укытучы булып эшләгән вакытта үзенең шәкертләренә, институттагы студентларына бик игътибарлы булган һәм аның янына кешеләр һәрвакыт якынайганнар, аның янында булырга тырышканнар. Менә бу да гаҗәп, ул исә интроверт кеше, ләкин үзенә бик күп кешене җәлеп итеп торган. Әлфәт ага Закирҗанов Шәриф Камалга карата үзенең мөнәсәбәтен җиткергән иде. Әйдәгез әле беркәләп, менә шуны карап тыңлап китик әле. Иҗатның әһәмияте ул реаль сурәтләрдә тормышның ничек бар бөтен каршылыгында, караңгылыгында, фаҗигалелегендә сурәтләгән шәхес ул. Инде аның 10нчы еллардан соңгы иҗатында менә табигать төсмерләре белән кушылып киткән күңел халәттен билгеле бер биеклектә күтәрелүлектә бирә. Аны әдәбият фәндә импрессионизм дип атыйлар. Билгеле бер төсмерләрдә кабул итү, күз алдыннан үткәрү аша нинди бер күңел кичереше халәтте сизәсең. Әнә шулай гына әсәрне тирәнлегендә аңлап тойымлап буладыр. Октябрьдән соң Совет чорында Шәриф Камал билгеле инде чор идеологиясенә билгеле бер дәрәҗәдә яраклаша. Яраклашуында бирәк ул аңа күңеле белән ышанып хезмәт итә. Февраль-октябрь инкыйлабларына, әлеге Совет җәмгыятенә тормышны яхшырту чарасы буларак карыйлар. Алар нигездә гади халык мәнфәгатен яклап сөйлиләр, язалар, әсәрләре шул турыда, үзләре дә гади халыктан чыккан кешеләр дип әйтим. Димәк, аларның теләге дә халыкны бәхетле итү, тормышны матуррак итү. Шәриф Камал татар әдәбиятына социалистик реализм жанрына нигез салган язучы дип әйтәбез. Китаплары, әсәрләре бүгенге көндә дә кызыксыну уята икән. Бу минем үзем өчен дә шуны бер кызыклы ачыш булды. Әлбәттә, Шәриф Камалның нәкъ менә соцреализм юнәлешендә язган әсәрләре дә, Матур туганда романы булсын, Таң атканда романы яки башка шул чорда хикәяләре, алар да кызыклы, чөнки бер пьесалар кызыклы. Чөнки анда барыбер менә без күрәбез, кеше билгеле бер кысалар белән шикләнгән, ләкин шул шикләр эчендә матур әдәбият тудырга омтыла. Ул схематизмнан арынган, ирекле булган, шул вакытта кагыйдәләрне үти торган, әмма матур иҗат итәргә тырышкан. Әмма хәзер без Шәриф Камалның революция кадәрге иҗатына да карашны үзгәртергә тырышабыз. Аның моңарчы басылмаган яки Совет вакытында искә алынмаган әсәрләре бар. Шул әсәрләрендә халыкка җиткерергә омтылабыз. Аларында ул шулай ук бик үзенчәлекле автор буларак ачыла. Аның революция кадәрге һәм революциянең соңгы иҗатлары икесе дә безгә бик кадерле. Һәм шунысы кызык икән, ул үзенә язучы имиджы ясаган кеше ди. Бу турыда сөйләп китә аласызмы? Әлбәттә, Шәриф Камал үзенең язучылыгын, халык арасында вазифасын түгел аңлаган шәхесләрнең берсе, һәм әлбәттә менә ул язучы өстәле аңа кирәк, ул аны үзендә булдыра. Аңа язу машинасы кирәк, ул аны үзендә булдыра. Һәм әлбәттә менә ул аның кыяфәте дә, үзен тотышы да, ул әлбәттә үз заманында ук үзенең иптәш язучылар арасында зәвыгы белән аерылып торган шәхесләрнең берсе булган әлбәттә. Һәм менә фатирында без анда күргән җиһазлар, ул Шәриф Камал әйберләре буларак та кадерле, һәм шул вакытта Шәриф Камалның күп санлы кунаклары да аларга тигән, кагылган, анда утырган, шул өстәл янында алар кызыклы яңа сәләтне сөйләшкәннәр. Ул Шәриф Камал өчен генә түгел, башка шәхесләр белән дә бәйле булган күрә, безнең өчен икеләтә, йөзләтә, хәтта мемориаль предметлар. Тинчурин да кулы тигән аларга, Кавы Нәҗминең дә, Муса Җәлилнең дә, һәм башка бик күп кунакларның, хәтта Казанга килгән урыс язучылар да анда кергәннәр, кунакта булганнар. Һәм әлбәттә менә ул язучы фатиры, ул шул чордагы шундый бер әдәби почмак булган. Һәм менә бүген дә аның саклануы безнең өчен әлбәттә зур горурлык. Музей өчен
Шунда менә мемориаллеге, ягъни предметларның турыдан-туры шәхес белән бәйле булу ягыннан безнең музей фатир ул иң бай музей коллекцияларының берсе. Һәм иң матур дип тә эстәп куясы килә. Килгәч шундый рухланып китәсең аннан ниндидер. Безнең йортның рухияты бар, һәм ул рухият бик күпләрнең күңеленә хуш килә. Аннан чыгып китәсе килми йорттан. Бик дөрес әйтәсез. Күргәзмә өчен махсус бүлмә дә әзерләгәнсез. Аңлатмаларын да тыңлап карап китегә шулай ук. Бу бүлмә иҗаты гомумән иҗатка багышланган һәм Шәриф Камалның иҗатына дияргә дә мөмкин. Беренчедән без аның китапларын куйдык. Аның китапларын, аның әсәрләрен биредә укырга мөмкин. Татар телендә, рус телендә укырга мөмкин. Һәм биредә аның кулъязмаларының битләре, аның язган хатлары һәм басылып чыккан аның ниндидер фикерләре, хатларыннан өзекләр, әсәрләреннән өзекләр күрергә мөмкин. Һәм иҗат бит инде ул гомумән менә ниндидер аулакта, тынычта булырга тиеш. Шуңа күрә менә бу бүлмәдә шушы Шәриф Камалның иҗаты белән танышырга мөмкин һәм без инде куйдык бирегә шушы истәлекләр һәм фикерләр китабын һәм безнең күргәзмә белән танышкан кешеләр шушы күргәзмә хакында, Шәриф Камал хакында, иҗат хакында үзләренең ниндидер фикерләрен дә язып калдырырга мөмкиннәр. Һәм гомумән ул аларның иҗаты, менә шушы Шәриф Камалның иҗаты, аның тормышы аларны иҗатка этәрә дип тә әйтергә мөмкин. Һәм гомумән хәзерге көндә менә кулга каләм тотып язу бик сирәк күренеш. Һәм менә безнең музейда менә кулга каләм тотып ниндидер фикерләренде ак кәгазьгә төшерергә мөмкинлек бар. Һәм аны менә шушы бүлмәдә башкара аласыз. Ул бүлмә безнең шактый бәхәсләр уяткан иде үзебезнең арада эшләгән арада. Менә андый бүлмә безгә кирәк микән, юк микән дип шулай уйлап тордык, ләкин шунда ул бүлмәнең урнашу да бик идеаль. Шунда менә ул күргәзмәнең ахыргы ноктасы, син инде бүтән экспонатларны танышканнан соң махсус бер бүлмәдә китаплар белән сине биләп уратып алган, күргәзмәләр уратып алган урында үзең дә иҗатка бирелә аласың. Анда язу машинасы тора, ул язу машинасына кагылып син үзең яза аласың. Ул эшли торган язу машинасы, анда мин кайчак уйнарга бик яратам язгаларга. Һәм анда шунда үзеңне бераз гына язучы, иҗатчы итеп хис итә аласың. Анда күп кеше сыймый, шуңа күрә ялгыз утырырга бик әйбәт урын. Нәкъ шуны күзәтә тотып икәнсез, диме? Башкаргансыз ул бүлмәне, ялгызлык, бәлки иҗат итергән дә. Кайчандыр минем кабинет иде. Һәм ул анда иҗат итүе. Кабинетыгызны күргәзмәгә. Бик теләп курбан иттем, һәм анда шунда иҗат итүе, уйлануы бик рәхәт. 140 еллыгы менә башланып китте дип әйтсәк тә була. Ел дәвамында нинди чаралар күздә тотасыз тагын? Әлбәттә, 140 еллык ул инде 150 еллык түгел, 150 еллыкка безнең гаять зур планнар була. Без инде музей кешеләре һәрвакыт 10, 20, 30 елга алдан план корабыз. Әмма быел шунда менә 20 февральдә елчының туган көнендә без искә алу чаралары үткәрәчәкбез. Үзебезнең музеебызда ел дәвамында шулай ук Казан театрларында елчыга багышланган кичәләр булачак. Мәктәпләрдә махсус чаралар көтелә. Һәм инде без иң мөһиме елчының иҗатын тагын да киңрәк танытыр өчен Милли музей кысаларында Шәриф Камалның берничә китабын яңадан бастыруга әзерлибез. Менә акчарлакларны ике телдә бик матур, сыйфатлы, зәвыклы басмасын әзерләп киләбез. Һәм инде хикәяләрендә аның иң беренче хикәяләр җыентыгын 14нче елгы җыентыкны, 1914 елгы җыентыкны яңадан бастырырга хыялланабыз. Бу ел дәвамында бу планнар башкарылачак, Аллаһы боерса. Яңа экскурсиялар, Шәриф Камалга багышланган квестлар безнең үтәчәк. Балалар өчен дә, студентлар өчен дә кызыклы чаралар көтелә. Һәм әлбәттә безнең даими рәвештә эзләнү эше бара. Без Шәриф Камал турында булган мәгълүматларыбызны баетырга, киңәйтергә телибез. Һәм инде хыялда, натурин планда быел Оренбург ягына шундый кичкенә генә экспедиция барырга, чөнки Шәриф Камалның 15 еллык гомере Оренбургта үткән. Анда һаман да аның эзләре бар. Һәм анда Шәриф Камал белән бәйле урыннар да сакланган, авыллар да сакланган. Аның романнарында вакыйгаларның кайберләре, менә Матур туганда романында вакыйгалар Оренбург төбәгендә бара. Без шул төбәкләргә яңадан барып Шәриф Камал изен
эзләрен ачыкларга, яңа материаллар белән байырга телибез. Шулкадәр кызык име белән шәхес инде күптән безнең арадан киткән бит, әйме? Олы кеше булгач, һаман да эзе һаман да суынмаган, һаман ниндидер яңалыклар, ачышлар көтеп тора икән әле. Музей йортыбызга һәрвакыт кунакларны кабул итәргә шатбыз. Рәхим итегез. Бездә бик кызыклы вакыйгалар узып тора. Шәриф Камал 140 елы кысаларында да, быелгы гаилә елы кысаларында безнең бик матур музей вакыйгалары булып торачак. Рәхим итегез. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Матур эшләр шулай дәвам итегез. Сезне алдагы тапшырырда да көтеп калабыз. Матур көннәр үзегезгә. Дүшәмбе узган атна хаталарын төзәтер өчен иң уңай көн. Тапшыруыбызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Сүземне медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллинга бирәм. Суык сугу обморожение проблемасы ул кыш көне бигрәк тә актуаль. Ул урамдагы температура белән генә бәйле түгел, аның төрле факторлар бар. Мәсәлән, алкоголле эчемлекләр белән бик бәйле ул. Менә күпчелек очракта суык сугуның обморожениенең начар очраклары, зәһәр очраклары алкоголле эчемлекләр эчү белән бәйле була икән. Чөнки алкоголле эчемлек эчкәч, кешегә җылы иллюзиясе керә. Кеше үзен җылындым дип хис итә. Ләкин бу иллюзия гына чынлыкта барыбер салкын кешегә шулай тия дә инде. Башка факторлар да бар аның. Мәсәлән, температура үзгәргән көнне иши кеше температура, мәсәлән, җылы көн, салкынрак көнгә алмашынса, организмга күнеп өлгерми һәм ишү башлана инде бит. Башка факторлар да бар. Дөрес булмаган кием, мәсәлән, артык кысып торган киемнәр, артык кысып торган аяк киемнәре шулай ишегә китергә мөмкин. Тәмәке тарту, урамда тәмәке тарту, кычкыру, урамда кычкырып җырлау, мәсәлән, бит бәйрәмдә булганда, шулай кешене ишетергә мөмкин. Ишү башланганда кешегә нинди ярдәм күрсәтә алабыз без? Әлбәттә, иң беренчесе аны җылы урынга кертергә кирәк. Җылы урынга керткәч, аның киемнәрен алмаштырырга кирәк, җылы эчемлек бирергә кирәк. Ләкин бу эчемлек әлбәттә алкоголле эчемлек булырга тиеш түгел, чөнки кан тамырлары белән проблемалар башланырга мөмкин. Эчкән кешегә алкоголле эчемлек биргәч. Эчкән кешене җылы су белән җылытырга ярыймы? Ярый, ләкин бу кинәт кенә булырга тиеш түгел. Мәсәлән, эчкән кешене, салкын тигән кешене кайнар ваннага салсаң, кан тамырлары белән проблем булырга мөмкин. Шуның өчен, әгәр дә без ишеп киткән кешене су белән җылытабыз икән, аны әкренләп эчәргә кирәк. Баштан су җылымса гына булырга тиеш, аннары әкренләп аның температурасы. Битләр, колаклар, бармак очлары ишү дигән проблема бар битендә бит. Ул да төрле факторлар белән бәйле. Беренчедән моңа балаларга күбрәк ишли торган проблема. Бу булмасын өчен бу проблеманың профилактикасы булып мазь куллану тора. Мазьлар төрле була бит инде. Ишү булмасын өчен кулланыла торган мазьлар, аларның нигезендә май булырга тиеш. Мәсәлән, вазелин мае, башка минераль майлар булырга тиеш. Бу су нигезендә ясалган кремнар булырга тиеш түгел. Мәсәлән, эмален дип санала торган кремлар, тирене дымлата торган кремнар, алар салкынга, урамга чыкканда кулланырга ярамый аларны. Әгәр дә тирең ишегән икән, ишеп киткән урынны, менә безгә балачыктар ишегә әйтәләр иде. Кар белән уарга, боз белән уарга, буларны катгый рәвештә ясарга ярамый. Менә бу ишеп киткән урынны җылытылган ниндидер бер тукма белән ышкып була, ләкин бары тик беренче дәрәҗә ишетү булганда гына ярый. Әгәр дә ишнең тирсе чынлап ишеп киткән икән, куыкланып, ябылып киткән икән, ул урынга тияргә ярамый. Кеше тиресен ишеткәндә аның төрле дәрәҗәләре булырга мөмкин. Ишетү беренче дәрәҗәсе, ишетмәү беренче дәрәҗәсе булай була. Тире начаррак сиземли башлый, әзрәк кенә чәнчи башлый кебек, авырткан кебек булырга мөмкин. Әзрәк кенә агарып китә, зәңгәрләнеп, кызылланып китәргә мөмкин. Әгәр дә проблема менә беренче дәрәҗәдә генә икән, кешегә доктор, табиб кирәк түгел. Әгәр дә ул ишеткән урында ниндидер үтә күренмәле яисә кан кушылган сыек килеп чыга икән, ул вакытта табибка күренү мөһим. Чөнки бу урында тире бозылып киткән булырга мөмкин. Аны табиб дәваларга тиеш. Бүген 19 февраль композитор Александр Сергеевич Ключеревның туган көне. Ул 5 яшендә үк иҗатка тартылып, скрипка, гармон, гитара кебек уен коралларында уйнарга өйрәнә. Мәскәү консерваториясын тәмамлый, күп иҗат итә, фольклор белән кызыксына башлый.
Марый башкорт җырларын өйрәнә. Александр Ключеревны бигрәк тә татар халык көйләре үзенә җәлеп итә. Балет, симфониялар иҗат итүче композиторның җырлар язуда осталыгы аеруча ачыла. Рус милләтеннән булган Александр Ключеревның исеме татар мәдәниятенә алтын хәрефләр белән язылган. Бүгенге тапшыруны без телевидение фондында сакланган Александр Ключерев җыры белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова исә сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Zəngər yaşlıq yollarım, ayak gitsəm tihəsinə, alıb qayta yollarım. İtuhan yaz işləri, unutulmaz dost işləri.